أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп әйләсен, хәерле хезмәт атналары. Без инде гыйбадәтел исламиянең укуны дәвам итәбез. Җәмәгать җәмәгать дигән бер бүлеге, ягъни без акыйда, игътикад бүлеген бетердек, фикх бүлеген бетердек, гыйбадәт бүлеген бетердек. Ягъни шушы безгә намазлар ниләрне аңлаган идек. Һәм инде җәмәгать, нәрсә соң ул җәмәгать дигәндә, Салатул җәмәгати афзалу мин салатил фәззи би сәбги вә гыйшрина дәрәҗәтән ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер хәдис килә. Җәмәгать белән кылган намаз 20 27 тапкырга артыграк ялгыз башыңа укыган намазга караганда. Бу иратлар өчен бик мөһим нәрсә. Җәмәгать белән укыган намаз, ул да булса инде 27 тапкырга артыграк дигән шушы хәдисне китерә җәмәгать бүлегендә Әхмәт Һади Максуди. Ягъни җәмәгать дигән төшенчә берничә төрле җәмәгать бар. Ул да булса беренчесе мәхәллә мәчетенең җәмәгате. Мәхәллә мәчетенең җәмәгатендә бер җәмәгать була, бер имам була һәм ул шушы менә җыелдык та, мәсәлән, һәр җәмәгать намазын укыйбыз, бу 27 тапкыр. Мәхәллә мәчетенә икенче тагын бер кешеләр килеп кереп, тагын ниндидер бер җәмәгать төзеделәр исә, ансы җәмәгать намазы булмый, җәмәгатькә саналмый ансы. Юлда була торган мәчетләрдә кай нинди генә группа керсә дә, алар берсен имам иттереп куялар, яки инде аэропортларда булсын, юл өстендәге мәчетләрдә булсын, һәрдаим кешеләр кереп чыгып йөри торган аерым бер мәхәллә билгеләнмәгән мәчетләрдә һәрбер кеше ике-өч кеше яки ике кеше басып укыса да җәмәгать намазыннан кичә үтә, иншаллаһу тәгалә. Ләкин мәхәллә мәчете бар, аны ассызыклап әйтәбез. Ни өчен мәхәллә мәчетендә бер генә шушындый җәмәгать дип атала торган нәрсә? Мәхәллә бүленмәсен өчен, өммәт бер бөтен булсын өчен. Монда һәрбер кеше бер җәмәгать үтәде дә, намазын укыдылар да, тагын бер җәмәгать кереп, ике-өч кеше тагын басып укый икән, мәхәлләдә берәрсе күрде дә, кара әле, намаз дөрес укылмаган икән, вакыты кермәгән булганмы, яки нәрсә булганмы, яки имам дөрес булганмы, дөрес булмаганмы дигән фетнә чыга. Фетнә чыктымы, өммәт, ягъни бу очракта мәхәллә, җәмәгать, җәмгыять икегә бүленде. Фетнә чыкты, таркаулык китте, мөселманнар бер-берсе өстенә киттеләр. Шул йөздән, мәхәллә мәчетендә шушылай. Ләкин җәмәгать белән укыган вакытта, мәсәлән, җәмәгать булып шулай ук санала, әгәр дә башка җирдә, мәхәлләгә катнашы булмаган җирдә ике кеше укыды исә, ул җәмәгать була безнең хәнәфи мәзхәбендә. Шулай ук инде өй җәмәгате дә бар. Үзеңнең җәмәгатең, без үзебезнең хатыннарыбызга җәмәгатебез дип әйтәбез, безнең халыкта шундый телгә кергән. Бу өй җәмәгатенә ние, савабы була. Ягъни өйдә бергәләшеп, хатының белән, балаларың белән бергә укыйсың икән, бу нәрсә китерә? Бу шундый әҗер-савап китерә ки, өйдә тотрыклык була, бердәмлек була һәм өйдә тәртип, бәрәкәт була. Шуны белергә кирәк. Ләкин инде бу очракта безнең мәхәллә мәчетенә карашлы булган нәрсәләрне аңлатабыз җәмәгать дигәнне. Ягъни мәгънәсе бу салатул җәмәгати афзалу мин салатил фаззи би сәбгин ва гыйшрин дәрәҗәт. Мәгънәсе намазны имам һәм җәмәгать белән уку ялгыз укудан караганда 27 дәрәҗәгә артыграк дип кителә. Беренчесе Фарыз намазлары имам һәм мөктәди, мөктәди, имамга оеган кешеләр, булып җәмәгать белән уку сөннәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу бер сөннәте. Шулай ук инде икенчесе җәмәгать намазында имам баш булып укыта, мөктәди, ягъни имамга ияргәүчеләр, имамга оеп, ягъни ияреп укый. Намазның һәр өлешен имам артыннан гына үти, һичбер гамәлне аннан алда башкармый. Имамнан алда нәрсәнедер эшләргә эшләдең исә намазың бозылды. Имамнан арттарак калып була, ләкин имам белән бергә яки бераз арттарак калып. Ләкин инде кайберләре кебек теге озак кына иттереп утырып, инде монда әттәхиятне укып бетереп сәлам бирәбез, мәсәлән, фарыз намазларында шундый җегетләр була. Аннан соң торып басабыз сөннәткә, карыйсың, әле утыра монда. Җитмәсә, беренче сафка килеп утырган була андый кеше. Соңга калган дип әйтерлек. Булыр иде, арттагы сафта булса. Беренче сафта кушылып укыган, аннан соң без инде ниятләгән вакытта гына, сөннәтне ниятләп, тәкбиргә керешкән вакытта гына, Әссәламү алейкум вә рахматуллаһ, әссәламү алейкум вә рахматуллаһ, инде ул соңга кала. Ни өчен? Җәмәгатьтә тәсбихне җәмәгать белән кылмас өчен. Хәйләләрен беләбез бит без аларның. Ничек тә булса, сөннәтне аннан соң әкрен генә башкача, үзенчә укып, теге сөннәтне дә озын иттереп сузып, җәмәгать бөтенесе монда тәсбих тарта, ул әле һаман карыйсың, рукукта, сәҗдәдә озак-озак иттереп укып, җәмәгатьтән аерылыр өчен. Җәмәгатьтән аерылыр өчен кирәкмәс. Безнең намаз җәмәгать намазы башыннан алып сөннәтләре белән, тәсбихлары белән, догалары белән бөтенесе бергә тәмамлана. Бу җәмәгать намазы дип атала. Фарыз намазларын төгәл иттереп, сылап бетерер өчен бернинди тишек тошыгы калмасын, ягъни бернинди кимчелеге калмасын өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәт намазлары белән уку тиешле. Сөннәт намазларын укымасак, фарызыбыз камил дәрәҗәдә була алмый. Шуңа күрә сөннәтләрне укыйлар, шуңа күрә бергәләшеп укыйлар. Бу мәсьәләдә кыямда торганда мөктади сәнәне укый. Мәсәлән, имам укыган вакытта нәрсәләр генә укырга тиешсең дигәндә, ияргән кешеләр фарыз намазына бастык, камәт төшерелде, фарыз намазына бастык та, шул вакытта артта торучылар нәрсә эшли? Аллаһу әкбәр дип кулларын күтәреп, тәкбирне әйтеп, кулларын багладылар да һәм шуннан соң сәнә догасын укый. Сәнә догасын укый да, әгузу бисмилләне әйтмичә тып-тын кала. Рукукка Аллаһу әкбәр дип имам рукукка киткәнчә кадәре тып-тын тора. Эчтән укыймы имам, тыштан укыймы, аермасы юк. Көтеп тора. Көтеп тора, чөнки имам иттереп анарга оеды. Анарга иярде. Имам бу очракта укый. Кайберләр әйтәләр, юк, эчеңнән Әлхәмне укырга кирәк, тегеләй. Әлбәттә, Шәфигый мәзхәбендә Әлхәмне укыйлар. Ләкин син Шәфигый мәзхәбе яки Хәнбәли мәзхәбе буенча укырга телисең икән, син Шәфигый мәзхәбен төгәл иттереп өйрәнергә тиешле. Хәнәфи мәзхәбен белмисең дә, Шәфигый мәзхәбе буенча укыйм дисең. Шәфигый мәзхәбен укырга тиешле, өйрәнергә тиешле. Хәнбәли мәзхәбен өйрәнергә бүгенге көндә рус телендә яки татар телендә хәнбәли мәзхәбенең фикхе язылган китаплар күренгәне юк. Чөнки хәнбәли мәзхәбе инде ул бер 200 ел, бәлки, кулланылмый. Бик сирәк җирдә генә кулланыла ул. Бүгенге көндә хәнбәли мәзхәбе белән баручы кешеләр бик аз, булса да бик аз, санаулы гына. Гомум дәрәҗәдәге хәнәфи мәзхәбе, шәфигый, мәлики мәзхәбләре кебек аның кадәр үк киң таралган мәзхәб түгел ул. Мин беләм, мин аның буенча укыйм дип әйтер өчен, син яхшы иттереп гарәпчәне өйрәнеп, гарәп китапларыннан, аларның галимнәренең китапларыннан өйрәнергә тиеш. Аннан соң әйтерсең. Шулай ук инде Әнә рокукка китте дә, рокукка киткән вакытта Аллаһ әкбәр дип, аның артыннан шулай ук кабатлап рокукка китә дә, Субхан раббил газим, Субхан раббил газим дип тәсбихне әйтә. Имам да әйтә, муктади да әйтә. Шул вакытта имам рокуктан тураеп барган вакытта Сәмига Аллаһ лиман хамидәһ дип турая. Ә муктадиләр бер сүзсез тураеп баралар. Тураеп барып, тураеп беткәннән соң, муктади Раббәнә ләкәл хәмде дип әйтә, имам әйтми, имам шуннан соң тураеп беткәннән соң сәҗдәгә китә. Бу фарызның шушындый бер галәмәте, җәмәгать намазының бер галәмәте. Сәми Аллаһ лиман хамидә дип әйтә, ягъни команда бирә тураерга. Арттагылар Раббәнә ләкәл хәмде дип әйтеп куя. Шулай ук инде имам тәкбирләрне, тәсмигъне һәм сәламне кычкырып әйтә. Мәсәлән, тәкбирне Аллаһу әкбәр дип, тәсмигъ дигән сүз Сәми Аллаһ лимән хәмидә һәм шулай ук инде сәламне Әссәламу алейкум рахматуллаһ, Әссәламу алейкум рахматуллаһ. Мәсәлән, бу тыныч укый торган намазларда. Ә инде муктади зикерне теге һәр зикерне эчтән генә укый. Фатиха сүрәсе кычкырып укылган вакытта, әгәр дә ахшам яки ястү яки иртәнге намаз кебек булса, ул вакытта кычкырып укыды исә, вәләззалин диде исә, арттагылар эчтән генә амин дип әйтеп куялар. Ни өчен эчтән? Кайберләр әйтәләр, хәдисе бар, тегеләй бар, болай бар. Бездә хәнәфи мәзхәбендә билгеләнгән, хәдисләргә таянган. Коръән аятләренә таянып, сәхабәләрнең иҗмагына таянып, табигыннарның кыясына таянып, шушылай эшләнелгән. Сахих хәдисләргә таянылган, сахих хәдисләрнең дә күбесе очракта мутаватир хәдисләрдә. Марфук хәдисләр белән, мутаватир хәдисләр белән эш ителә. Хәтта сахихның әхәд булган бердән бер сәхабәдән генә килгәнне дә әле иң беренче тегеләрне эзлиләр. Башка дәлил булмаган вакытта гына кулланыла. Шуңа күрә бу очракта бөтенесе дә билгеләнгән Коръән хәдистән һәм шул вакытта ник әмин дип кычкырып укылмый дигәндә, Имам әмин дип кычкырган булса, әле ул вакытта әмин дип, аның хәдисе шулай килә, иман вәләд-даллин дип әйтте дә, әмин дип әйтеп куйды да, арттагылар да әмин дип әйтеп куя дигән хәдисе бар. Ләкин Әбү Хәнифә мәзхәбендә ул юк. Вәләз-залин дип әйтте дә, калганнары эчтән амин дип әйтеп куялар. Чөнки ул да эчтән әйтә, кычкырып әйтмәде. Шуның кебек. Оючы бер генә кеше булса, ул да булса инде имамның уң ягында бер карыш кадәре арттарак тора. Ягъни аягының очы үкчә тирәсендәрәк була. Имамның үкчә тирәсендә яки үкчәсе теге аягының шушы табанының яртысына кадәр генә әзрәк гәүдәсе арттарак була. Әгәр дә инде икәү генә укыйлар, берсе имам, берсе муктади булды исә. Шулай ук инде әгәр дә алар икәү өчәү, икәү өчәү булса, артта бер саф иттереп төзиләр һәм бу бөтенесе басып, имамнан арттагы сафта бер рәт булып укыйлар. Сафта тигез итеп һәм арада кеше сыярлык буш урын калдырмыйча төзелү шулай ук сөннәт. Ләкин кайбер кешеләр аякларны да теге бер-берсенә тидереп, аяк арасыннан да теге үтмәсен, тегеләй болай, ни өчен шулай куясың дигәндә, шайтан үтмәсен ди. Шайтан үтү мәсьәләсендә түгел, бу сөннәт, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи плечәләрегез, ягъни иңнәрегез иңгә терәлебрәк торсын, әзрәк тиебрәк торсын ди. Ләкин аяк мәсьәләсендә андый сүз юк. Бу уйдырма кирәкми, әллә нинди нәрсә уяда уйлап чыгарырга кирәкми. Юк, ди, менә ике арадан шайтан үтеп китмәсен, ди. Шайтан ике арада йөрми. Шайтан ике бот арасында йөри һәм ике ирен арасында, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи Алайса сорыйбыз, ни өчен син имам белән басканда, сафта басып торганда кешене рәнҗетеп аякларына баса-баса, тырнакларың белән аның аягына баса-баса рәнҗетәсең дә, нишләп берүзең дә шулай ук аягыңны җырып бастың? Шуның кадәр теге аяк арасыннан җигүле ат үтеп китәрлек дәрәҗәдә ди. Шайтан бит инде монда синең ике якта бер нәрсә юк хәзер. Шайтан рәхәтләнә бит инде сиңа. Шуңа күрә Аллаһ Субхану Тәгаләнең әнә бер әдәп дигән төшенчәсе бар, безгә өйрәтә. Хошугы белән басып торыгыз Аллаһ Тәгалә каршында. Аякны җырып басып, Күкрәкләр, күкрә, теге кулларны кушырып яки билгә таянып укыган вакытта тәкәббер басу. Безгә нинди түбәнчелекле басып тору киңәш ителә, хошугы белән намазда шуңа күрә әйтелә. Ягъни сафта әгәр дә була икән, иң иңгә терәлебрәк тора. Аяклар белән дигән сүз юк. Ни өчен? Саф тигез булсын өчен. Саф төгәл булсын өчен. Инналлаһа юхиббу ан юкатилу фи сәбилиллаһи саффан. Аллаһ Тәгалә юлында саф, тип-тигез сафлар белән тырышуыгызны Аллаһ Тәгалә сөя, ди. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә җәмәгатьтә булып, җәмәгатьтән аерылмаска һәм бер бөтен Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәте булып, бер-беребезгә ихтирамлы, игътибарлы булып, хөрмәтләп яшәргә насыйп әйләсен. Киләчәктә шуның бәрабәрендә җәннәтләрендә дә мөшәррәф кылсын. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһ.